Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракатух. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, ислам диненең иң олуг бәйрәмнәренең берсе Корбан бәйрәме якынлашып килә. Һәм бүгенге тапшыруыбызда без Әлмәт районы имам мөхтәсибе Исмаил хәзрәт Сынгатуллин белән Корбан бәйрәменә багышлап әңгәмә карашакбыз. Исмаил хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Исмаил хәзрәт, Корбан бәйрәменең тарихына һәм әһәмиятенә тукталып китсәгез иде. Бәйрәмнәр әлбәттә күп, ләкин беләбез, динебездә иң зур бәйрәм ул безнең Корбан бәйрәм һәм Ураза бәйрәме. Кайсын Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең сөннәтендә безгә кат-кат хәбәр бирде. Шуның өчен әлбәттә моның тарихы да зур, моның әһәмияте дә зур. Чөнки кешенең гомумән тормышы да башланып китә шушы әйбер белән. Чөнки әгәр дә әзрәк алгарак карый торган булсак, Адәм алейхиссәламга барып тоташа. Чөнки аның балалары Хабил белән Кабил Аллаһ субханаһу ва тааля әмер кылды аларга курбан чалырга, яисә курбан кылырга. Без беләбез, тарихтан Хабилнекен Аллаһ Раббул Айза кабул кылды, ләкин Кабилнекен кабул кылмады. Шуңа күрә без аннан ук беләбез, бу диннең ни дәрәҗәдә курбан чалуның, яисә үзеңнең малыңнан әйтегендә инфак кылу, һәм бит аның мәгънәсе дә, мәсәлән, каруба дигән сүзләр алынган. Димәк, без Аллаһ субханаһу ва тааляга шушы изгелегебез белән без якынаябыз. Шулай бит. Шуңа күрә без Адәм алейхиссалам балаларынан тарихтан күрә без безнең әтиебез дип әйтегендә без әниебез, бит менә алардан килә. Әгәр дә син инфак кыласың икән Аллаһ юлында, син үзеңнең иң яхшы, иң хәерле, иң кыйммәтле әйбереңне син бирергә тиешсең фәкыйрьләргә һәм мискиннәргә. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля Куръан-ы Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, лән таналу бирра хатта тунфиқу мимма тухиббун." Сез бер вакытта да изгелеккә, хәерлелеккә ирешә алмыйсыз, әгәр дә үзегезгә хуш булган, үзегезгә яратылган, мәхбуб булган әйберне инфак кылмыйча дип әйтә. Шуңа күрә менә бу бүгенге көндә безнең дә шушы алдыбызда зур бәйрәм Курбан. Кешеләр кайберәүләре килеп арзанрак карыйлар, ниндидер бер бәләкәйрәкне карыйлар, ләкин бу шариғатыбызда бик хупламый торган әйбер. Чөнки без менә шу елына бер тапкыр чала торган курбаннарыбызны иң хәерле малдан, иң матур малдан, әгәр дә үзебездән инфак кылабыз икән, мискиннәргә, фәкыйрьләргә аларны шатландырабыз икән, менә шушы гамәлебез белән без асылда Аллаһ субханаһу ва тааля якынаябыз. Шуңа күрә Аллаһ субханаһу ва тааля фасалли ли раббика ванхар, үзенең Раббыңа Хәмд әйт, һәм курбаныңны чал дип әйтә. Шуңа күрә менә бу курбан, аннан соң бит әле без беләбез тарихтан, Куръаннан Ибраһим алейхиссалам, аның улы Исмаил алейхиссалам, алардан килгән тарих. Һәм инде менә 1000 елга якын вакыт Пәйгамбәрбез саллаллаһу тарафыннан безгә әйтегендә мәшрур кылынган әйбер, менә шариғат тарафыннан билгеләнгән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аның усулларын, аның юлларын, сөннәт буенча ничек булырга тиеш, бөтен әйберне безгә үзенең сөннәтендә, үзенең хәдисләрендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу аңлатып калдырды. Һәм хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу үзенең кызына Фатимага әйтте: "Я Фатима, курбан чалыр алдыннан чык һәм үзеңнең чалынган курбанның алдында басып тор" дип әйтте. Чөнки беренче тамчылары белән Аллаһ субханаһу ва тааля кемнең исеменнән чалына икән, аның гөнаһлары кичерелә диде. Шунда Фатима радиллаһу анха әйтте: "Я Расулаллаһ, эй Аллаһның илчесе, эй әтием, бу безнең әһл бейт, безнең гаиләгә генә кагылышлымы?" дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйтте: "Безнең гаиләгә һәм минем өммәтемә кагылышлы булган хөкем чалынган курбанлыкның беренче тамчылары белән Аллаһ субханаһу ва тааля шушы үзенең бәндәләренең гөнаһларын чистарта, гафу итә" дип әйтте. Шуңа күрә әһәмияте бик зур. Кемдә кем җиңел карый икән бу мәсьәләгә, әлбәттә бу шариғатка туры килә торган мәсьәлә түгел. Шуның өчен курбанлыкны чалу, курбанлыкка әһәмият белән карау, аның бик мөһим әйбер итеп күрергә һәрбер мөселманның өстендәге бу зур бер бурычы булып тора. Исмаил хәзрәт, бу ел Әлмәттә Корбан гаете кайчан үткәреләчәк? Алла бирса, безнең бит инде 6 июнь, иншаалла, безнең Корбан гаетебез. Без инде игъланнарны әле бирдек һәм бира башладык инде. Алла теләсә, иртәнге сәгать 4-тә безнең Куръан уку башлана. Менә шунда гадәттәгечә безнең хәзрәтләребез Куръан укый башлыйлар. Аннан соң шушы 5-нче ярты җитә бит инде, Алла теләсә, ул вакытны безнең хутба башлана. Алла теләсә, иншалла, хутба димәк 4:30-да һәм төп гаит намазы укыла иншалла үзе сәгать 5-тә иншалла. Соңыннан инде шушы 5-тә намаз укылганнан соң безнең биредән центральный мәчетебездән автобуслар була. Без аларны, халыкны инде гаиттән соң Алла бирса алып барабыз үзебезнең экстрим паркка, кая безнең курбан чалына торган урын, ул инде безнең Әлмәт халкы өчен
билгеле урын, барысы да беләләр, шунда барып, анда иштырыла, сарыклары да була, кем шунда тели, шундук сатып ала, шундук шала ала, Алла теләсә, бөтен мөмкинчелекләр, шартлар, сулары, шала торган егетләр, киемнәр, пакетлар һәм курбан чалу өчен нинди ихтияҗ кирәк, бөтенесе дә Алла теләсә булдырыла. Шуның өчен теге шушындый шартлар тулдырылганга күрә, без инде ничектер читтә калырга тиеш түгел мондый зур гыйбадәт эшендә. Чөнки курбан чалу ул гыйбадәт. Ул ниндидер бер теге бөтен кеше чала, миңа да чалырга кирәк дигән генә түгел, бәлки бу Аллаһ Тәгаләгә якынаю, бу чөнки Аллаһ Субханаһу Кур'ан-ы Кәримдә әйтә: "Ва ма ю'аззим шаa'ираллаһи фа иннаха мин тaqвал кулуб." Кемдә кем диннең мәрәсемнәрен, диннең шагаирләрен хөрмәт итә икән, димәк ул аның тaqвалыгыннан дип әйтә. Шуның өчен безнең бар икән мөмкинчелекләребез, без анда барып һәм аның өстенә бит әле менә бөтен мөмкинчелекләр тудырылган. Шуңа күрә бу изгелектә, бу хәйле эштә без читтә калмасак иде. Корбанны кемнәр чалырга тиеш? Быел безнең муфтият тарафыннан билгеләнгән официаль сайтта да ул хәбәр бар. Гөләмәләр тарафыннан, казият тарафыннан билгеләнгән 53 мең кемнең акчасы бар икән. Бу инде теге әйтик, урысча әйткәндә в запасе дип әйтик инде, кулланмый торган, бурычлары булмаган, бурычлары капланган. Мәсәлән, әйбит ашарга, анардан тыш аның ризыкка ашауына ризыгы булган кешеләрнең әйтик инде каядыр, мәсәлән, теге артык 53 мең сумлык әгәр дә көмеше, яисә аның акчасы бар икән, менә бу кешеләргә инде курбан чалу тиешле була. Чөнки мәсәлән, бурычы булган кешегә курбан чалу тиеш түгел. Әгәр дә ризыгы юк икән, мәсәлән, ул вакытланырга тиеш түгел. Чөнки без беләбез, Аллаһ Субханаһу Кур'ан-ы Кәримдә әйтә: "Ла юкаллифуллаһу", то есть Аллаһ Субханаһу ва Тааля мөмкинчелеге булмаган кешегә мәсәлән йөкләми. Шуңа күрә менә шушы безнең муфтият тарафыннан, гөләмәләр шурасы тарафыннан билгеләнгән шушы 53 мең әйтик инде акчасы булган кешеләр курбан чалырга тиеш. Әгәр дә тагын бер кабатлап әйтәм, бурычлары булмаса, башка ризыкка ихтияҗлары булмаса, менә шушындый айырым акчалары була торган булса, тоталар икән өйләрендә, менә бу кешеләр өчен чалырга кирәк. Әлбәттә, кемдер әйтергә мөмкин, минем анда акчам юк, ләкин мин курбанны чаласым килә дип. Алар чалсыннар. Без әйтәбез, чалсыннар, чөнки Аллаһ Субханаһу ва юлында үзенең мәсәлән тaqвалыгы белән, ихласлыгы белән бу гамәлне кыла икән. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Ва ма яттaqilla ядж'ал лаху махраджа ва ярзуқуху мин хайсу ла яхтасиб." Әгәр дә миннән тиешле дәрәҗәдә сез курыксагыз, һәм мин сезгә ризыкны уйламаган җирдән бирәм. Ризыкны да, сәламәтлекне дә, тынычлыкны да, иминлекне дә бирүче Раббыбыз. Шуның өчен менә шушы һәрбер гаилә, һәрбер татар гаиләсе, һәрбер мусульман гаиләсе бүгенге көндә безнең шушы әйтик инде Әлмәт районы булсынмы, Татарстаныбыз булсынмы, шундый тынычлыкта, иминлектә яшәгәнгә күрә бер Аллаһ Тәгаләгә бер рәхмәт йөзеннән дә, мәсәлән, явып тора яңгырлар, үсемлекләребез, балаларыбыз, яши торган урыннарыбыз, ризыкларыбыз, тынычлыкларыбыз, бу Аллаһ тарафыннан биргән бер зур бер нигъмәт. Шуңа күрә шушы нигъмәтнең кадерен белгәнгә күрә Аллаһ Тәгаләгә бер рәхмәт йөзеннән гаиләләребездән бер сарык чалып, шуларны мәсәлән фәкыйрьләргә, мискиннәргә тарата торган булсак, Аллаһ Субханаһу ва Тааля киләчәк тормышларыбызны иншалла тагын да хәерлерәк һәм бәрәкәтлерәк кылыр. Әгәр дә инде мәсәлән кайбер гаиләләрдә әйтик инде ире дә эшли һәм иптәше дә әйтик хәләл җәфете дә эшли, әйбит. Икесенең әйтик инде бюджетлары икесенеке аерым дип әйтик. Бу чиракта әлбәттә хатын-кызның үзенең мөмкинчелеге бар икән, ул үз исеменнән чала ала һәм әйтик инде ире ул үз исеменнән чала. Бу гаиләдә ике сарык чалынса хәерлерәк була. Чөнки аларның мөмкинчелекләре бар. Әгәр дә мәсәлән мөмкинчелек булмаган чиракта без беләбез инде үзебезнең мәзһәбебез буенча да, әгәр дә гаиләдән бер кеше чала икән, иншалла аның әҗере дә, савабы да ул гаиләнең өстеннән төшә. Әгәр дә инде шундый чираклар була, мәсәлән, балалары аерым чыккан, үзенә гаилә корган, һаман әле әтисе бу гаиләдә курбанны чала һәм әйтә: "Мин бөтен оныкларыма, балаларыма" дип әйтә. Иншалла, бәлки Аллаһ каршында әҗере булыр, ләкин ул шулай ук аерылып чыккан гаиләдә баласы манда килене белән, балалары белән яши, алар да үзләренә аерым чалсалар әлбәттә хәерлерәк. Исмаил хәзрәт, корбанга нинди мал кулланыла? Иң беренче инде шарт, нинди генә әйтик инде курбанлыкка ярый торган малны чалсак та, мәсәлән, сарык булсын, әйбит, дия булсын, сыер булсын, үгез булсын, әйбит, менә бу маллардан чалына икән, шуларның иң матурын, иң яхшысын, иң симезен дип әйтик инде безнең татарларда аңлар өчен, әйбит. Шуңа күрә менә шушы маллардан чалынган чиракта да теге кайбер вакытта карыйсың, кешеләр телиләр ничектер сарыкны салсалар да, яисә сыерманда, үгез буламанда мәсәлән, алар ничектер теге бәясе чиребрәк, арзанрак, ябыграк, шундый нине карыйлар. Ләкин
менә шушы әйтелеп узган, мәсәлән, сарык булсынмы, үгез булсынмы, сыер булсынмы, дия булсынмы, безнең якларда әлбәттә дия инде бик сирәк чалына, күбрәк безнең сарыклар һәм инде сыер малы, мәсәлән, бит. Шуңа күрә аның инде әлбәттә яшьләре дә бар. Сыер малы икән, мәсәлән, без беләбез 2 яшьтән узарга тиеш. Мәсәлән, сарык икән 6 айда ярый. Әгәр дә ул инде әйтик, теге таза яхшы икән, мәсәлән, чалына. Ләкин менә кайбер вакытта теге колаклары киселгән була, мәсәлән, койрыклары киселгән була, аксак була, мәсәлән, ул теге колакның бер өлеше генә әзрәк кенә киселгән, тамга эшләнгән булса, әлбәттә ярый. Кайбер вакытта, мәсәлән, гомумән колагы булмый, койрыгы булмый, аксак була, яисә йөри алмый сарык, менә мондый сарыкларның чалынмавы әлбәттә хәерлерәк. Исмаил хәзрәт, корбанлык итләре кемгә таратылырга тиеш һәм быел да Әлмәт ислам мәдрәсәсе шәкертләренә корбанлык итләре җыю урыны булдырылачакмы? Безнең инде татарларда, гомумән безнең якларда бу гадәткә кергән, корбанны 3-кә бүлү. Бездә инде кайбер яшьләр бу мәсьәләдә әзрәк ялгышалар һәм уйлыйлар, бу ниндидер безнең бабайлардан калган гореф гадәт кенә дип уйлыйлар. Ләкин шәргый аның асылы да бар, корбанлыкны гомумән 3-кә бүлү. Мәсәлән, бер өлешен калдырырга үзеңә, бер өлешен, мәсәлән, туганнарга, якыннарга я таратасыңмы, я мәҗлес үткәрәсеңме, бездә инде бу гадәткә кергән. Һәм бер өлешен, мәсәлән, таратырга үзеңә якыннарың булса, ләкин фәкыйрьләргә һәм мискиннәргә. Корбанлыкны 3-кә бүлү хәерле асылда булып тора. Шуның өчен бу әгәр 3-кә бүлсә корбаныбызны, бу әлбәттә дөреслеккә дә, шәригатебезгә дә туры килә. Һәм инде быел әлбәттә, мәсәлән, шул кешеләр кемнәр мәйданда чалалар, яисә иләрендә чалалар, яисә шәһәребезнең башка урыннарында чалалар икән, алар безнең мәдрәсәбезгә үзләренең өлешләрен китереп бирә алалар. Чөнки мәдрәсә шәкертләре бүгенге көндә алар Коръән ятыйлар, алар дин өйрәнәләр, алар безнең киләчәк буыннарыбыз, кайсылары безнең динебезгә хезмәт кылалар. Һәм гомумән шәкерт кеше ул мохтаҗлык, әйтик инде, мохтаҗларга керә. Әгәр дә кем үзенең корбанын китереп бирә икән шәкертләргә, бу без әйтер идек инде нур өстенә нур дип. Чөнки шәкертләр, намаз укучылар, Коръән укучылар, динне өйрәнүчеләр, мин уйлыйм, бу иң хәерле эшләрнең берсе шәкертләргә бирү. Әлбәттә, безнең быел да ул әйбер була. Мәдрәсәләребезгә җыябыз, кызлар мәдрәсәсендә безнең холодильникларыбыз бар. Һәм хәтта майданда да без куябыз машина, холодильник, безнең анда бәләкәй генә газель, рефрижератор була. Шунда кешеләр үзләренең чалган корбанлыкларыннан, мәсәлән, без бер өлешен бирәсебез килә шәкертләргә дип әйтәләр икән, анда безнең җаваплы кешеләребез була. Алар кабул итәләр ул итне һәм шәкертләрнең мәдрәсәләренә иншалла тапшыралар. Корбан бәйрәме уңаеннан быел Әлмәттә тагын нинди чаралар көтеләчәк? Ел сайын без шушы үзебезнең нефтяниклар паркында уздырабыз бәйрәм. Аллаһ бuyurса, быел да без аны ниятләдек. Иншалла, монда безнең бит инде иң беренче безнең башланып китә, әйтик инде, намаздан, шулай бит. Чөнки без беләбез, намазга хәтле чалынган корбанлык, ул корбанлыктан китми, ул гади ит булып санала. Ләкин гаит намазы укылганнан соң халык корбан чала, бу әйтик инде иртә белән эшләнә торган эшләр. Һәм аннан соң Алла теләсә безнең шушы әйтик шул вакытларда обед тирәләренә безнең бетә бит инде бу әйбер. Халык аннан соң килә намазга. Иншалла, аннан соң сәгать 2-дә безнең шушы центральный паркта без бөтен халыкны чакырабыз бәйрәмгә. Балалар өчен, әйтик инде, аларның әниләре өчен һәм сабыйлар өчен, һәм гомумән кем тели, Алла теләсә шушы безнең паркыбызда анда була бәйрәм. Бәйрәмгә нәрсәләр керә? Анда әлбәттә шул ук бүләкләр тарату, андан соң безнең мәчетләр тарафыннан, менә рәхмәт әйтәсем килә әлбәттә инде шушы безнең шәһәр имамнарына. Алар һәрберсе үзләренең мәхәлләләрендә, Алла теләсә, үзләренең пловларын пешереп, һәрбер мәхәллә үзенең казаны белән чыга шушы паркка һәм бушлай халыкка тараталар иншалла плов. Һәм кайбер мәчетләр чыгалар, кыймак пешерәләр, кайбер мәчетләр, мәсәлән, плов пешерәләр, кайбер мәчетләр мороженое тараталар. Шулай итеп, шушы сабыйларның, балаларның, әниләрнең күңелләрен күреп, һәм инде ул көне безнең шулай ук безнең рәхмәт әйтәсебез килә шул паркка, кайсы парк бушка үзләреннән тараталар билетлар. Бу инде мохтаҗра гаиләләргә, кемнәрнең теге әзрәк финансовый проблемнары бар, шул гаиләнең балаларына тараталар бушка билетлар аттракционнарда, әйтик инде, уйнар өчен, әйтик инде, үзләренең күңелләрен күтәрер өчен. Һәм шулай ук ул безнең сукырлар тарафына безнең шул игътибарыбыз бар. Ул көне без оештырабыз кафе Асольда, Алла теләсә, сукырлар өчен бер 70-80 кеше өчен шундый бер, әйтик инде, праздничный обед дип әйтим соң инде. Менә шушы мәҗлисне һәм анда инде вагаз була, әзрәк ширле кешеләргә әзрәк вагаз, чөнки алар бит инде ширле кешегә
кайбер вакытны бәлки акча белән, дару белән генә түгел, бәлки кайсы вакытны аларның күңелләрен күтәрер өчен ниндидер бер җылы сүзләрдә әйтү кирәк. Менә шушы нисбәттән без аны эшләдек. Алла бирсә, быел да ул була. Без анда чакырабыз. Шулай ук Алла теләсә, һәм инде аерым тагын рәхмәт әйтәсем килә. Менә шушы әйберләрне оештыруда, әлбәттә, безнең Татнефть җәмгыяте безгә шактый ярдәм итте. Һәм менә шушы бәйрәмне үткәрергә акчалата. Менә без инде шушыларны сметалар буенча кайсы организациягә ничек китергә тиеш, чөнки бит анда ашау гына түгел, анда балаларны уйнату, анда төрле чаралар, анда төрле шәһәрләрдән чакырдык, әйтик инде мастер-класслар, шундагы булган халыкны шу 2 сәгать, 3 сәгать күңелләрен күтәрү өчен. Шуңа күрә менә Мөхтәсибәт исеменнән дә, Казият исеменнән дә әйтәсем килә, менә Наил Ульфатовичка, Алла разый булсын, Татнефть җәмгыяте, ул бүген генә түгел бит, алар һәр вакыт ярдәм итеп торалар. Һәм инде менә шушы Курбан гаетенә дә алар читтә калмадылар. Менә безнең Мамин Ринат Рауфович, әлхәмдүлилләh, менә безнең шушы әйтик инде чыгымнарыбызны бүгенге көндә алар күтәрделәр. Һәм без инде дуа кылабыз, Аллаһ Раббул Айза тынычлык, иминлек җирлегебезгә, шәһәребезгә, администрациябызга һәм гомумән шушы изгелектә, тынычлыкта яшәргә Алла Субханаһу ва Тааля барыбызга насыйп һәм муяссар әйләсә иде. Һәм тапшыруыбызның ахырында Исмәгыйль хәзрәт безнең тамашачыларыбызга теләкләрегез, нәсихәтләрегез. Алла бирсә, безнең иншаалла менә 1 июнь балалар яклау көне бит инде. Шушы көнне без инде телибез Кур'ан бәйгесен уздырырга, кызлар арасында һәм егетләр арасында, Алла теләсә. Бу инде безнең Әлмәт һәм Әлмәт районы өчен. Менә шуңа күрә менә шунда балаларыгызны җибәрүгезне сорыйбыз. Чөнки бу балаларга хәзерәк стимул да бирә. Кур'ан ятлау, чөнки без инде быел чакырдык жюриларны Казаннан да, Нижекамскидан, Алла теләсә, киләләр. Шуңа күрә хәзерәк теге үзебезнең генә хәзрәтләр түгел, бәлки читтән дә хәзрәтләрне китердек, тагын да гадилрәк булсын дип. Шуңа күрә балаларыгызны көтеп калабыз. Бу яклау көне, балалар яклау көне. Инде Алла Субханаһу ва Тааля балаларыбызга Кур'анга карата аларның мәхәббәтләрен йөрәкләрендә уятсын. Алла Субханаһу ва Тааля шушы балаларыбызга Кур'анга карата ниндидер бер омтылуларын күбәйтсен. Менә шушы нисбәттән эшләнгән әйбер. Шуңа күрә тагын бер кат инде игълан буларак әйтәм. 1 июнь шушы центральный мәчетебездә Стилобат өлешендә Аллаһ бирса сезне көтеп калабыз. Һәм инде әлбәттә нинди киңәшләребез бар үзебезнең шушы Әлмәт халкына, Әлмәт районына. Беренчедән, Курбан булгач, күп кешеләр, мин тагын бер кат кабатлап әйтәм, күп кешеләр уйланып калалар, Курбан чалырга микән, чалмаска микән. Чөнки башка вакытта нинди генә чара булмасын, ул барыбер чалына торган сарык өйдә дә чалына, ит өчен генә чалына, ләкин шушы бөтен ниятләрен туплап, Курбан булсын өчен булган акчаларын туплап Курбан чалсалар, мәсәлән, халкыбыз, әйтик, милләтебез бу күпкә хәерлерәк булып тора. Бу беренче киңәшем, тырышырга кирәк Курбанны чалырга. Һәм мохтаҗларның күңелләрен күрергә. Без белмибез, бәлки шушы бер изгелегебез белән Алла Субханаһу ва Тааля иртәгә безне иншалла гынаһларыбызны кичереп үзенең җәннәтләренә кертер. Шулай бит. Шуңа күрә ул көнгә тагын киңәшләр, менә шулай халкыбызны чакырып калабыз гаит намазына. Ул центральный мәчет булсынмы, безнең үзәк мәчетме, башка мәчетләрдә менә аермасы юк. Кая гына булмасын, халык намазларга килергә тиеш. Ул көне әниләребезгә киңәш, балаларын матур итеп киендереп, иптәшләрен киендереп, җибәрсеннәр иртә белән намазга, менә шушы сагать 4-тә килеп мәчетләргә җибәрергә, чөнки елына 2 тапкыр килә торган мондый зур бәйрәмне әгәр дә без йоклап калабыз икән, бу инде гафләт дип атала. Шуңа күрә Алла Субханаһу ва Тааля безнең күңелләребезне гафләт йокыларыннан үзе уятса иде, өммәтебезне һәм милләтебезне һәм шушы безнең халкыбызны әйбит. Шуның өчен менә гаит намазы, аннан соң ул көне бит әле безнең җомга намазына килергә һәм инде паркка барыгызны чакырып калабыз, кунакка, безнең кунак буларак. Исмәгыйль хәзрәт, шундый файдалы әңгәмә өчен сезгә Аллаһның рәхмәте яусын. Кадерле тамашачыларыбыз, шуның белән бүгенге әзерләнгән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр сау-сәламәт булыгыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.